Хәерле кич, Мөслим телевидениесендә яңалыклар чыгарылышы. Бүген сезне мин, Рәмилә Сәләмова, сәламлим. Узып баручы атнаның мөһим вакыйгалары турында кыскача. Киләчәк безнең кулда. Мөслимдә Россия Федерациясенең президентын сайлау халыкның активлыгы белән башланды. Игелек кыл. Мөслимлеләр махсус хәрби операция зонасына 15 тапкыр ярдәм озатты. Коймак кояш символы. Рус Шуганда кышны озату бәйрәме Май чабу үтте. Ә хәзер шушы һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Бүген Россия Федерациясе президентын сайлау башланды. Сайлау участокларында эш бүген иртәдән үк зур активлык белән башланды. Тавыш бирү башлану вакытына район территориясендә 14 меңнән артык сайлаучы теркәлгән иде. Мөслим районы территориясендә 30 участок сайлау комиссиясе эшли. Аларның бишесе Мөслим үзәгендә урнашкан. Сайлауларга гаиләләре белән килүчеләр дә шактый булды. Мөслим гимназиясе базасында урнашкан 1989 санлы сайлау участогында эш бүген иртәдән үк зур активлык белән башланды. Сайлау участогы ачылганчы ук сайлаучылар чиратка тезелгән иде. Участок сайлау комиссиясе эшен Россия Федерациясе һәм Татарстан Республикасы гимннары астында башлады. Сайлаулар башланган вакытка участокта 1514 сайлаучы теркәлгән иде. Шуларның 67-се беренче тапкыр тавыш бирүче яшь сайлаучылар. Яшь сайлаучыларга истәлек бүләкләре дә әзерләнгән. Иртәнге сәгать 8 тулганчы кеше көтеп тора безнең. Хәтта әйбәт кенә килделәр. Шулай ук бик актив үтәргә уйлыйбыз инде без бу сайлауны. 18 яшь тулып беренче тапкыр сайлау участогына килгән кешеләргә безнең бүләкләр әзерләнгән. Алар килерләр, өметләнәбез инде. Яшьләр хәзер актив булырга тиеш. Иртән иртүк сайлап куйым дип килдем эшкә хәтлек. Гражданлык бурычымны үтәргә һәм шаккаттым, шул хәтлек кеше күп булуга иртән иртүк. Сайлау участогында фотозона ясалган. Сайлауга гаилә белән килгән сайлаучылар фотога төшеп конкурста катнаша ала. Моның өчен хештег «Всей семьей на выборы» һәм хештег «Татарстан алга» хештегы белән фотоны ВКонтакте социаль челтәренә урнаштырырга кирәк. Без менә бүген иртән иртүк сайлауга килдек, балаларны мәктәпкә калдырдык та. Барлык эшләребезне төгәлләп куйык дидек. Иртән башланган эш хәерле була. Һәм дә инде бүген гаилә белән сайлаучыларны өчен машина уйнатыла. Бәлки шул машинаны отарбыз. Политехник техникум бинасында урнашкан 1988 санлы сайлау участогында да сайлаучылар актив. Әлеге участокта 1286 сайлаучы теркәлгән. Шулардан 22 кеше беренче тапкыр тавыш бирәчәк. Мин бүген сайлауга килдем. Бүген үземнең тавышымны бирәм һәм бик теләп катнашам. 2010 санлы Иске Карамалы сайлау участогында 600-дән артык сайлаучы теркәлгән. Иртәннән үк авыл халкы бик актив булып тавыш бирергә килгән иде. Халык актив, һәммәсе дә килә, гаилә белән киләләр, аерым-аерым киләләр дип уйлыйбыз. Һәр елны даими килеп сайлап торабыз, үзебезгә кушылган эшләрне үтибез. Илләребез тыныч, көннәребез имин булсын. Илләребездә шушылай моңынча инде авырлыклар күрмәдек, бик рәхәт яшәдек. Мөслим лицее бинасында урнашкан 1987 сайлау участогы да сайлаучылардан бушап тормый. Вакыты булган һәр мөслимле тавыш бирергә килә. Мөслимдә яшәүче Светлана һәм Альберт Ивановлар гаиләсе парлап тавыш бирергә килгәннәр. Илебезнең тотрыклыгы, стабильлеге һәм балаларның, оныкларның исән-имин алда матур итеп яшәүләренә тавыш бирде. Сайлаулар инде ул безнең киләчәгебез. Без инде аны уйларга тиеш, үзебез өчен генә түгел, ә менә именно балалар өчен, оныкларыбыз өчен шундый матур, аларга тормыш телип, шуңа сайлауга рәхәтләнеп, матур итеп килдек. Участок сайлау комиссиясе рәисе Илдар Мадьяров Ивановларга истәлек бүләге тапшырды. Әлеге участокта сайлаучылар берникадәр акрын килсә дә, тавыш бирүчеләрнең байтагы инде үзенең гражданлык бурычларын үтәгән. 1136 кеше белән килеп киткән иртән. Хәзерге вакытка безнең 376 кеше килде. Халык актив йөри. Бик сайлауга кеше ответственно карый. Это для меня очень важно, да, потому что мы выбираем того, кто будет потом все строить, наше будущее. Вот. Наших детей, будущее наших детей. Да. Для детей мы своих вырастили, сейчас, чтобы мы жили хорошо, для внуков наших. 15 сәгатькә район буенча 5643 райондашыбыз гражданлык бурычын үтәде. Сайлау участокларында күзәтүчеләр эшли, эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре тәртип саклый. Һәр сайлау участогында сайлаучыларны якты йөз белән каршы алалар. Тавыш бирү өчен бар мөмкинлекләр тудырылган. Сайлаучыларның да күңелләре көр, кәефләре бәйрәмчә. Римма Авзалова, Фәридә Гайнтинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Гаилә елы уңаеннан районыбызда төрле чаралар үткәрелә. Гаилә һәм мәктәп ышаныч җебе муниципаль проекты кысаларында узучы җитәкче белән иртәнге аш та үз эшен дәвам итә. Чираттагы мондый чара Мөслим гимназиясендә үтте. Медицина профиле буенча белем алучы 9 Ф һәм 10 Б сыйныфларында укучылар һәм аларның әти-әниләре район башлыгы Альберт Хуҗин белән очрашты. Очрашу гимназиянең биология кабинетында оештырылды. Гимназиядә ачылган профильле медицина сыйныфларында бүген 24 укучы белем ала. Район башлыгы укучылар һәм аларның әти-әниләре белән очрашуда әлеге юнәлеш буенча укуның әһәмияте, мәктәпкә бүләк итеп бирелгән биология кабинетының өстенлекләре турында сөйләде. Мин беләм дип әйттеңме син, әйме? Все, мин беләм, бөтенесенә дә әйбәт дип әйттеңме син? Шуннан соң бөтен образованиең бетә. Һәрвакыт ачлык белән, менә теге будьте жадными, теге мин начар привычкалы кешеләр була бит инде, әйме? Будь, менә, например, мин жадный дип әйтәм, будьте жадными к знаниям дип әйтер. Очрашуда сүз профориентация турында да булды. Россия мәктәпләре профминимум федераль проекты кысаларында эшли. Проект эчендә Россия минем горизонтларым исемле дәрестән тыш эшчәнлек курслары да алып барыла. 6-11 сыйныфлар өчен оешма предприятиеләргә экскурсияләр, төрле һөнәр ияләре белән очрашулар оештырыла. Бу көндә үткәрелә торган чара хәзерге вакытта бик киң традициягә кереп китте. Бу без әтиләр белән бергә уртага салып сөйләшәбез, фикерләшәбез һәм укучыларның шушында үз фикерләрен дә ишетеп калабыз. Тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Гөлнара Ямалова үз чыгышында Гаилә һәм мәктәп ышаныч җебе исемле муниципаль проектның уңышлы эшләп килүенә басым ясады. Монда инде без мәктәп, укучы, гаилә бергә берләштерә торган символик итеп алынган инде әлеге проектыбыз. Бары тик мәктәп, гаилә һәм укучылар бердәм булганда гына ниндидер нәтиҗәләргә, проблемаларны хәл итәргә була. Әлеге очрашуда инде без килеп туган, менә классларда килеп туган, әти-әниләргә килеп туган сорауларга җаваплар бирәбез. Очрашуда гаиләдәге үзара мөнәсәбәтләр, яраткан шөгыль турында фикер алышулар да булды. Укучылар җитәкчеләргә үзләрен кызыксындырган сорауларын бирделәр. Ихлас сөйләшү сыйлы табын артында оештырылган иде. 2017 ел чыгарылыш укучысы экология, биология буенча үткәрелгән олимпиадалар һәм фәнни конференцияләр җиңүчесе, бүген балалар табибы булып эшләүче Язилә Хлиуллина очрашуны үзенең моңлы җырлары белән бизәде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Дәвам итәбез. Мөслимне җәйге көзге чорда бизәүче чәчкә гөлләрне теплицада эшләүче кызлар үстерә. Төзекләндерү һәм яшелләндерү унитар предприятиесенә караган участокның 7 теплицасы бар. Шуларның икесендә бүген актив рәвештә эш алып барыла. Теплицалардагы эш барышы хакында Лилия Шәймиева белеште. Әле тышта кар да эремәгән, ә теплицага килеп керү белән күңелне җылылык биләп ала, яшеллек күзләрне иркәли. Теплица участогы кызлары бу көннәрдә бер еллык һәм күп еллык чәчәк орлыклары чәчү, пикировка белән мәшгуль. Пикировка үсентеләренең тамырлары ныгысын өчен эшләнә. Мөслим урамнарына елдагыча әлеге дә баягы шул петуниялар бизиячәк. Петуния, бархатцы, агератум, сальвиялар һәм башка чәчәкләр күп еллыкларында утырттык, чәчтек. Безнең әле нитеп үсә торган, үрмәләп үсә торган петуниялар да бар. Аларны савытларга, кашполарга утыртып чыгарабыз Мөслим урамнарына. Безнең әле шарларыбыз бар. Аңа инде цинерарий. Сез инде беләсез, ак яфраклы үлән ул. Ул бик матур күренгән ие. Шуны утырттык, чәчтек менә петуниялар белән бизәрбез дип торабыз. Быел кызлар 100 меңнән артык чәчәк үстерергә планлаштыра. Аның 70% чәчелгән инде. Чәчәкләр елдагыча Мөслимнең үзәк урамнарын, Кояшлык ял паркын, скверларны бизәячәк. А как Рузиля подсказала, начали уже посев, вот стараемся, выполняем свою работу с наслаждением, удовольствием, чтобы стараемся, чтобы наш Муслимовский район красиво цвел, расцветал. Теплицадагы мичләр утын белән җылытыла. Бу эшне теплица егетләре башкара. Мөслим урамнарында асылынып үсә торган петуниялар да утыртылачак. Чүлмәкләр ике яклап баннерлар астына һәм урам баганаларына беркетеләчәк. Киметмибез чәчәкләребезнең санын. Без инде шул 100гә якын чәчәк утыртайык, төп рассада. Шуннан киметмибез. Артуы барып бүлеп, яңадан соң тагы өстәмә күп еллыкларны да бүләсебез бар әле. Арту булачак, но кыймы булмаячак. Мөслим урамнарын быел 47 төрдәге чәчкә гөлләр бизәячәк. Пушкин урамында гадәттәгечә 13 урынга шар чәчәкләр урнаштырылачак. Оешма эшчеләре бу көннәрдә КАМАЗ манипуляторы ярдәмендә агачларны косметик кисү белән мәшгуль. Моннан тыш егетләр вак куакларны да матурлый. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бу көннәрдә һава торышы бик үзенчәлекле. Урамда кыш белән яз тартыша. Җылы кояшлы көннәр аралаш карлап та ала. Язгы боз ястык калынлыгы кадәр булса да ышанма дигән халык әйтеме балыкчыларга кагылмый кебек тоела. Бу кояшлы көннәрдә дә Мәллә күпере янында машиналар җыела. Бу боз өстендә балыкчыларның шактый күп йөрүен аңлата. Елгада бозның тирәнлеге калын әлегә, тик Мәллә елгасының яр тирәләрендә су чыккан куркыныч урыннар бар. Балык тоту бу вакытта куркыныч булса да, бу шөгыльгә бер ияләшкән кеше яраткан мавыгуыннан баш тарта алмый. Хәзер әле куркыныч түгел, әле боз тирән шул чама. Аның ише бау төртәбез. Менә ни ящикта на всякий случай. Бер-беребезгә күзәткәләп торабыз инде бер-беребезне. Боз куркыныч түгел әле, 40 сантиметр ул. Балыкны тотарга яратабыз, но балык кына безне яратмый. Язгы бозның көзге бозга караганда ныклыгы азрак булуы һәркемгә мәгълүм. Республикада кызганыч балыкчыларның язгы бозда һәлак булу очраклары еш күзәтелә. Бозның калынлыгы күлдә тигезрәк булса да, елгада урыны-урыны белән юка. Камышлы участокларда, елга борылышларында, үрге агымнарда, яр кырыенда бигрәк тә. Моңа кадәр әле бик җылылар булмады, керергә ярыйдыр дип уйлыйбыз. Инде плюсовойларга киткәч, җылыга киткәч, керү куркыныч була башлый. Инде бу ага торган җылгадан кырыйларыннан акканы күренә башлый. Анда уже куркыныч була. Җәй көне буаларга, карась, аннан көзгә таба чуртанга, хищный балыкларга. Болай вакыт булганда йөрергә тырышабыз инде. Салкыннар булып тора бит. Балыкны кемгә инде? Ашатсаң килә инде, ашатмасаң юк инде балык. Шул. Ә балыкка көндә йөрисезме? Почти. Бүтән көннәр булмагач хәзер пенсиядә. Менә Кәрим абый ана алда утыра, күрше Рәмзилне күпер нигендә ялткыны бур белән тартып алды. Менә шул ул бит тыңларга да кирәк. Анда барма дип әйтеп торып, тыңламаенча китеп. Шул пенсиягә чыгар алдыннан гына йөри башлады. Азартный уеннар кебек инде бер кереп китсәң туктап булмый. Киләсе килеп тора. Эләгәме, юкмы? Менә шунда утырып, менә шунда тишек нигә лункага карап утырып кайтып китәсең инде. Эләкмәсә дә. Балыкчылар боз өстендә йөрүчеләр саклык чаралары күрсеннәр иде. Бернинди балык та кеше гомере белән тиңләшә алмый. Бозга чыгу тормыш өчен куркыныч. Бик нык кирәк булмаганда, аеруча кышкы сезон башында һәм ахырында белгечләр бозга чыкмаска киңәш итә. Боз катламының тирәнлеге куркынычсызлык кагыйдәләре буенча 10 сантиметрдан да ким булмаска тиеш. Азрак икән тормыш өчен куркыныч яный дигән сүз. Боз өстендә балык тотарга җыенсагыз, моны ялгыз түгел, ә тәҗрибәле балыкчылар белән башкарыгыз. Кеше тормышы балыктан кыйммәтрәк бит. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Татарстан Республикасы махсус хәрби операциянең беренче көннәреннән үк хәйрия һәм гуманитар ярдәм күрсәтүдә актив катнашты. Махсус хәрби операция зонасындагы егетләргә ярдәм җыюны район халкы бүген дә дәвам итә. Мөслим районы халкы ярдәме белән җыелган чираттагы ярдәм йөге юлга кузгалды. Махсус хәрби операция зонасына гуманитар ярдәм безнең җирлектән 15нче тапкыр озатылды. Ярдәм алып баручы Мөслим егетләре Әтилулла Илшат һәм Рүзил Фарраховлар, Рушат Рөстәмов, Алмаз Исамбаев һәм Җәлил Азнакайдан булган вәкилләр Донецк, Луганск, Запорожье, Херсон юнәлешләренә барырга ниятләп юлга кузгалдылар. Берничә машина, 2 тонна су, бик күп медикаментлар, 34 саклану сеткасы, төрле ашамлыклар, гомумән егетләр сораган һәм аларга бүген бик мөһим кирәкле булган әйберләр озатылды. Без инде 2 ай дәвамында шушында төрле халык китергән бөтен әйберне җыйдык. Безнең егетләребезгә ярдәм кулы сузарга бөтен авыл халкы дип әйтим, атлыгып тора. Безнең районның һәрбер авыл җирлегеннән дә монда ярдәм китерделәр. Ярдәм йөгендә Минзәлә, Азнакай, Актаныш, Сарман, Җәлил, Лениногорск районнарыннан булган егетләргә дә адресланган ярдәмнәр бар. Хәтта Башкортостаннан да исемле посылкалар китергәннәр. Начали помогать нашим ребятам уже, с начала специальной военной операции. Начальная помощь была у нас изготовление окопных свечей. То есть на данный момент имеем один цех в Мензелинске и 2 цеха в Казани. Отправляем практически, с каждых городов Татарстана, откуда в первую очередь машины едет, оттуда и отправляем. Мәлләтамак авылы мәдәният йортына җыелган әйберләрне төргәкләүдә һәм машиналарга төяүдә Мөслим һәм күрше-тирә район волонтерлары, Мөслим районы җитәкчелеге һәм җәмәгатьчелеге катнашты. Бүген һәрберебез илләребез тыныч, күкләребез аяз булсын дигән теләк белән яши. Илдәге хәлгә битараф булмаган һәр район кешесе җиңүгә үз өлешен кертәләр. Иң мөһиме, безнең ярдәм егетләргә барып җитсен дә, алар җиңү белән әйләнеп кайтсыннар. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бу көннәрдә Ватанын саклаучы ир-егетләргә исәнлек сорап якыннары дога кыла. Үсеп баручы яшь буын да доганың кыйммәтен аңлый, дини белемнәрен туплый. Мөслимнең Җәмигъ мәчетендә ир балалар арасында Коръән уку бәйгесе үтте. Жюри әгъзалары, Казанның Рәшидә Коръән ятлау үзәгеннән килгән кунаклар иллегә якын баланың чыгышына бәя бирде. Мондый бәйгеләрне Мөслим мөхтәсибәте ел саен уздыра, быелгысы аеруча бәрәкәтле көннәргә туры килде. Бу ярышларны инде күбрәк тырышабыз ел азагына яки уку ел азагына үткәрергә. Быел инде менә Рамазан алдыннан үткәрергә булдык. Чөнки сентябрь башыннан безнең балалар киләләр монда гыйлем алырга, сүрәләр ятлыйлар, мәчетләргә йөриләр, мәдрәсәләргә киләләр. Һәм шуннан гыйлем алганнан соң, сүрәләрне өйрәнгәннән соң, инде үзенә күрә бер нәтиҗә буларак, үзенә күрә бер шушы мусабака, ярыш буларак, менә шундый без Коръән ярышлары үткәрәбез. Рамазан аена аяк бастык. Бүгенге бәйге барыбызга да, бигрәк тә монда җыелган сабыйларга Аллаһы Тәгаләгә якынаюга бер сәбәп булсын иде, диде бәйгене оештыручылар. Безнең инде максат, бер-берсен күрсеннәр, Коръәнгә мәхәббәт булсын. Инде Коръәнгә мәхәббәт булган кешедә җәмгыятебезгә дә хәерлек була. Миңа 13 яшь, мәчеткә балачактан ук йөрим дисәм була. Сүрәләрне бик нык укырга яратам, мәчеткә йөрим әтием белән. Шушы Коръән бәйгесендә өченче тапкыр киләм. Балалар Коръән укудан тыш викторинада үзләренең белемнәрен сынады, төрле сорауларга җаваплар эзләде. Коръән түгәрәгенә йөрүче балалар арасында Әз-Зәлзәлә сүрәсеннән Ән-Нәс сүрәсенә кадәр Коръән укуда Муса Харисов беренче урынны алды, икенче урынга Хәниф Максутов, өченче урынга Абдулла Гайфиев лаек булды. Әл-Әгълә сүрәсеннән Ән-Нәс сүрәсенә кадәр Коръән укуда Мәһди Далатказинга тиңнәр булмады, Рияз Калининга икенче урын бирелде. Бәләкәй балаларның да сүрәләрне яттан сөйләве сөендерә. Болай булгач, динебезне бездән соңгы буыннар да камил тотар дип уйларга нигез бар. Коръән ятлау түгәрәгенә йөрмәүче мәктәп балалары арасында да яхшы укучылар билгеләнде. Алар Фиррас Нассыр, Гадел Моратов, Габделмәлик Моратов, Ильяс Шамилев, Гомәр Моратов һәм Сәлмән Назриевлар булды. Коръән ае бит инде Рамазан ае. Шушы аебызны хөрмәт итеп, шушы бәйге белән башланып китте. Аллага шөкер, иллеләп катнашучы, бигрәк тә яшь буын, балаларыбызның шушы бәйгедә катнашулары сөендерә. Күңелләребезгә, җаннарыбызга тынычлык бирә торган шундый матур тавышлар, мәкамнәр белән Коръәннәрне укыйлар. Дөрес һәм матур итеп Коръән укыган балаларга сертификатлар, истәлекле бүләкләр тапшырылды. Чара ахырында бәйгедә катнашучылар чәй табыны артына җыелды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Христиан динен тотучылар бөек постка әзерләнә. Бу көннәрдә Рушуган авылында май чабу, Масленицаны билгеләп үттеләр. Быел май чабуга көне дә матур, җылы туры килде. Бәйрәмдә катнашучылар онытылып биеде, артистларга кушылып җырлады, шигырьләр сөйләде. Май чабу бәйрәмендә безнең иҗат төркеме дә катнашты. Авылның үзәк мәйданында иртәдән үк дәртле җырлар яңгырады, коймак исе борынны кытыклады. Бәйрәмнең яшь буынны тәрбияләүдә һәм төрле милләт халыкларын берләштерүдә әһәмияте бик зур. Рушуган авыл җирлегендә төрле милләт вәкилләре үзара дус, тату гомер кичерә. Поздравляю весь район, всех православных христиан с праздником, с началом Масленицы. Естественно, такое событие, ну, в смысле, то, что Масленица справляется только в России. Только в России. И символ Масленицы, конечно же, блины. Әлеге бәйрәм безнең рус авылларында гына түгел, Мари авылында да, Яңа Усы авылында да шулай зурлап матур итеп үткәрелә. Һәм нәрсәсе бар, татар яши торган авылларда да бу бәйрәмне үткәрә башладылар. Милләтләребезнең гореф-гадәтләрен, бәйрәмнәрен өйрәнү, пропагандалау максатыннан билгеле. Ул Масленицага и күрше авыллардан да киләләр инде шунда, городтан да кайталар инде, бик матур итеп шул гүләй итәбез инде. Сәгать унынчы яртыдан бүген инде блинны пешерәбез. Вот, Кеше бик күп килә инде. Шундый матур иттереп үткәрәбез инде бүген. Веселый праздник Масленица. Он отмечается весело. На улице все танцуют, поют, кушают блины, готовят. Это очень веселый праздник, мне нравится. Борынгы рус халык бәйрәме булып саналган Масленицага төрле милләт халкының бик теләп килүе аңлашыла да. Салкын һәм озакка сузылган кышны шул рәвешле озату, язны каршы алу дип ышана халык. Клоуннар яз кызына үз хокукын бирергә теләмәгән кар малае, убырлы су анасы Масленицаның бизәге булды. В Шуганском сельском поселении проходит Масленица. Проходит очень весело, всем детям и взрослым нравится. Приходят покушать блины, попить чай, поиграть, потанцевать. Май чабу датасы Пасханы бәйрәм итүгә бәйле үзгәреп тора. Май чабу 7 көн дәвам итә. Бу атнаның һәр көне исемләп бүленгән. Якшәмбе кичерешү көнендә бәйрәмгә җыелган халыкның бер-берсеннән гафу кичерү сораулары үзгә бер традициягә әйләнгән. Май чабуның төп атрибуты түгәрәк коймак. Йола буенча кояш символы атна буена һәр гаиләдә әзерләнә. Кичерешү көненнән соң православие динендәге халыкның 40 көнлек уразасы башлана. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Юл иминлеге белән бәйле чараларның да еш кунаклары балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр. Аларны конкурска әзерләүдә тәрбиячеләрнең хезмәте зур. Мөслимнең Күбәләк балалар бакчасында районның мәктәпкәчә белем бирү оешмалары тәрбиячеләре арасында Яшел ут 2024 республика смотр конкурсының муниципаль этабына йомгак ясалды. Биредә район үзәгендәге балалар бакчалары ике номинациядә үзләрен сынады. Бәйге иң яхшы балалар бакчасы һәм иң яхшы тәрбияче критерийлар буенча бәяләнде. Тәрбиячеләр төрле уеннар, күрсәтмә чыгышлар аша үзләренең һөнәрләрен, нечкәлекләрен, юл йөрү кагыйдәләре буенча балалар белән дәрес фрагменты күрсәттеләр. Яшел ут конкурсы ул мәктәпкәчә яшьтәге балаларга юл иминлеге нигезләрен өйрәтү буенча зур конкурс. Ул балалар бакчалары арасында һәм тәрбиячеләр арасында үткәрелә. Балалар бакчалары бу конкурста бик теләп актив катнашалар. Алар бөтен бу өлкәдә эшләгән бөтен эшләрен шушы конкурста туплап күрсәтә алалар. Юл йөрү кагыйдәләрен балаларга кече яшьтән өйрәтәләр иде. Бу юнәлештә балалар бакчалары бик актив эшли, төрле чаралар үткәрәләр. Без дә бу чараларда катнашабыз. Бик күңелле үтә балалар белән. Бу балалар үзләрен юлларда бик сак тотсыннар иде. Тәрбиячеләр һәрвакыт замана белән бергә атларга, балалар тәрбияләүдә үзгә алымнар кулланырга тиеш. Юллардагы иминлек мәсьәләсе дә кече яшьтән актуаль булып кала. Без юл йөрү кагыйдәләренә багышланган конкурста һәрдаим катнашып барабыз. Аның өчен без ел дәвамында бик күп конкурслар, КВНнар, квест уеннар, интеллектуаль уеннар үткәрәбез. Жюри беренче урынны Миләшкәй балалар бакчасына бирде. Икенче урында Ләйсән, өченче урында Кояшкай балалар бакчасы. Тәрбиячеләр арасында беренче урынга Ләйсән балалар бакчасыннан Айгөл Юнысова лаек булды. Айгөл конкурсның республика этабында Мөслим данын яклаячак. Икенче урында Күбәләк балалар бакчасыннан Нәфисә Хәлиуллина, өченче урында Карлыгач балалар бакчасыннан Рәзилә Мунасыпова. Җиңүчеләргә дә, катнашучыларга да истәлекле бүләкләр бирелде. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Йорт хуҗаларының кул эшләре дә өйгә җылылык, бәхет хисен өстәп торган кебек. Җирлегебездә кул эшләренә оста кешеләр аз түгел. Баланлы авылында гомер итүче Саҗидә Сибгатуллинаның чигүләре күз явын алырлык. Өстәл япмалары, тәрәзә пәрдәләре, урын җир япмалары һәрберсенә үзгә бизәк төшерелгән. Башка чигүчеләрдән аермалы буларак, Саҗидә апа кызыл өслектә чигәргә ярата. Саҗидә апа Апас районы кызы. Баланлы авылына ул 1976 елда килен булып төшә. Кул эшләре белән яшь чакта шөгыльләнергә вакыт та, мөмкинлек тә булмады ди. Чигәргә өйрәнгәненә бер ел гына әле. Тукай районының Калмый авылында яшәүче рәссам Хәния Гәрәева килгәч, Саҗидә апа ул үткәргән мастер-классларда катнаша. Шушы вакыт эчендә аның кул эшләре камилләшеп, бүген күз явын алырлык өлгеләргә үрелгән. Без эшләдек тә эшләдек, совхозда эшләдек, мәктәптә дә, өйдә дә эшләдек. Мына Хәния килгән иде бит чигү өйрәтергә дип. Шуннан соң чигәргә кушты. Бер кул яулык булса да чигегез инде дигәчтән, кул яулык чигә башлаган идем, чигә белмим инде. Шуннан соң Нижнекамскида апа яши бит минем. Шуннан сорап, Ничек дим, әйтәм, ничек чигәләр аны, өйрәт әле, әйтәм. Дип шуннан сорадым да, ул шуннан телефоннан менә шушылай ит, шушылай ит дип өйрәтеп, шуннан чигеп киткән идем, действительно килеп чыкты. Тегүче һөнәренә ия Саҗидә апаның хезмәт юлы Оргсинтез заводында химик-лаборант булып башлана. Мөслим якларына килен булып төшкәч, башта хуҗалыкта сәркатип, аннары балалар бакчасында тәрбияче булып эшли. Чигүләр күреп кызыкса да, тотып эшләргә батырлыгы җитми. Конкурска ат чиккән идем, татар аты. Менә быелгы конкурска ике ат чиктем. Ул атларны, рәсемнәрне башта кәгазьгә ясыйм да, бер генә, бер генә җиргә ясамыйсың бит инде. Пример, дүрт нигә ясыйсың икән, дүрт урынга. Башта шуның рәсемен ясыйм да, кисәм. Аннан соң шуның шул бер төсле булсын дип, шуларны ручка белән кырлап чыгып чыгам да, уртасын былай күз карашы белән генә ясыйм инде. Рәсемгә мин бик оста үзем. Шулай ясап чигәм. Чигү, борынгы халык сәнгате. Бүген дә әлеге эш белән шөгыльләнүчеләр булуы һәр җирлек өчен сөенечтер. Аллы-гөлле җепләр белән мендәр тышлыкларына, сөлге-тастымалларга, кулъяулыкларга, карават япмаларына, яулыкларга, пәрдәләргә матур сурәтләр төшерүче Саҗидә апа һәр бизәгенә күңел җылысын да сала. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Сезнең игътибарыгызга җиткерәсе хәбәрләр шулар иде. Мин Рәмилә Сәлимова сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.